Тормыш авыр диеп зарланабыз. Кем күргән соң мондый тормышны? Тәмле ашап, матур киенәбез. Шушы әллә начар тормышмы? Өйләребез җылы, газ ягабыз, уты, суы кергән, ни кирәк? Автобусны хәтта туктаттылар. Машинасыз кеше бик сирәк. Кер юмыйбыз, автоматка гына. Тапшырдык без шушы эшне дә. Мультиварка, микроволновкалар эшләп тора һәрбер кешедә. Алтын, көмеш, затлы туннар өстә, ә үзебез һаман туймыйбыз. Дөньялары бигрәк авыр диеп, бер Ходайдан ярдәм сорыйбыз. Ялгышабыз. Дөнья бик тә әйбәт. Начарландык хәзер үзебез. Булганына без канәгать түгел. Гел яхшыда гына күзебез. Туктап алыйк бераз гына, дуслар. Үткәннәргә бераз күз салыйк. Элек кеше ничек яшәгән дип, аз булса да, әйдә уйланыйк. Канәгать һәм рәхәт яшәделәр. Дус һәм тату иде кешеләр. Булганына шөкер итеп алар, Акрын гына дөнья көттеләр. Өй тутырып үсте бала-чага. Сагынмыйбыз шуны кайсыбыз. Арттырмыймын әле хәерче дип, күптән инде бала тапмыйбыз. Мичкә яга идек ничә тапкыр. Авыр диеп, сыкрап дәшмәдек. Бер киемне кидек ничә еллар. Зарланмадык, җырлап яшәдек. Машина да кирәкмәде элек. Җәяү йөрдек, халык үлмәде. Бүгенгедәй затлы тормышны ул төшендә дә хәтта күрмәде. Тормыш авыр дибез, зарланабыз. Зарланырга бармы сәбәбе? Бар да җитә, хәтта артып китә. Туктагачтын гомер сәгате. Су буенда үскән каеннарга урадым мин йөрәк сагышын. Сагынулардан кайчак сыза күңел, туган якка кайтып барышым. Тыңнар өчен күл буенда үскән талда сайрар кошлар тавышын. Йөрәк арасына дәва эзләп, туган якка кайтып барышым. Тәүге язлар калган туган якта, төзәтик дип яшьлек ялгышын, язмышлардан узмыш эзли-эзли, туган якка кайтып барышым.